Сезләр мәхәббәт булмаганга гаиләләр тарала. Кыскасы, этле-мәшеле яши башлар инде. Этле-мәшеле дигәндә. Киленнәр не әйтәм әле? Кайнаналары белән этле-мәшеле яшиләр. Белмим. Не бүлә торгандыр туган ирләренең әниләре белән. Аллага шөкер. Менә без кайнанам белән шөкердәшеп торабыз инде. Шөкер. Ул да канагать, мин дә шат. Мин аны олылап, зурлап, әнкәйлек кенә йөрим. Ул исә миңа кызым дип кенә тора. Күпләргә шушындый ягымлылык җитешми. Киленнәрнең күбесе үзләре артында кайнаналарын безнең карашка. Киленнәре кайнаналарын. Ай! Безнең йылан дип атыйлар. Килешә торган нәрсәме бу? Бит төп гаеп киленнәрнең үзләрендә. Шит йортка килеп төшүгә югалып калалар. Беренче чиратта үзләренең кеше, оннан соң гына килен икәнлекләрен оныталар. Шуны оныттыңмы? Сине кем хөрмәт итсен инде? Шуңа күрә башта кайнанаңа кеше икәнлегенне танытырга кирәк. Аллага шөкер, менә мин үзем кеше икәнемне беренче көннән истә тоттым. Әйтергә кирәк, җиңел эш түгел. Әлбәттә, башта кайнанам да миңа килен итеп кенә караган иде. Киленнәрнең хәле билгеле инде. Ашы таңнан тора, ашарга, эшергә әзерли, ашата, эшертә, аннары эшкә чаба. Кай вакыт үзе ашарга да өлгерми кала. Кишен тагын шулык хәл. Хәер, анысына түзәр идең. Кухняга кирип өлгермисең, иске дүмәшнигин идәнгә ышкы-ышкы синең аттан шунда кайнана килеп керә. Нәрсә пешерәсең? Әгәр дә борчак ашы пешерәм дисәң, ул сиңа борчагыңны юа күр, яисә борчагыңның шүпләрен айыра күр ди. Гадәте шундый. Көн сайын шулай. Беренче көнне бер дә кухняда ялгыз гына калдыра алмады ул мине. Килә дә кирә. Киңәш кенә биреп калса бер хәл. Юк, ничек эшләгәнне күзәтеп тора. Минем дөньяда сөймәгән нәрсәм эшләгәндә кешенең карап торуы. Каушап төшәм. Ул кухнядан чыгып киткәч кенә тынычланып калам. Ул чыгып өлгерми, кыштыр килеп, тагын килеп керә. Бәрәңгә салырга вакыт түгелме? Җыйна шуларым килә. Ләкин түзәм. Вакыт бугайынкәй, хәзер салып җибәрәм дим. Бераздан тагын аның тавышы. Тыз салырга вакыт түгелме? Көн сайын шулай. Харык булдым. Йөрмәле монда кара-кырга эш пешереп әйтмәсең бит. Түздем дә, бу җин каршыгын моннан биздермәсәм, акылдан яздырачак ул менә дип уйлана башладым. Шулай уйлый торгач, бердән бер көнне башыма бер уй тулды. Шулай, бер ял көнне кухняда ашарга пешереп йөрим. Ишетәм, кайнанам кыштыр килеп монда таба килә. Аллага тапшырдым мин әйтәм. Тәвәккәлим. Әле генә кайнап чыккан чәйнекне кулыма алдым да, ишеккә артым белән борылып көтеп торам. Аның кирип, бәрәңгеңне әрчедеңме әле дип әйтүе булды. Сискәнеп киткәндәй кисәк кенә борылдым да, ай дип кулымдагы чәйнегемне аягына тотып бәрдем. Шуннан ни булганын әйтеп тә бирә алырлык түгел. Башта 70 яшьлек кайнанам баскетболистка шикелле түшәмгә сикерде. Аннары бей йырткыч тавышлар чыгарып, дип кычкырып җибәрде. Күзләре аш тәлинкәсе шикелле булды. Үзе тагын каравыл үтерде дип кычкыра. Иренең дә кытышты. Мин бер нәрсә дә булмаган шикелле, ой Аллам, нәрсә булды соң бу? Хәзер ярдәм итәм дип йөгереп килеп, көчкә тынычландырып, төрле чараларын күрергә тырыштым. Менә шул көннән алып, минем кайнана ни кухняга кирип карасын. Бүлешер әйберебез дә бетте. Бер-беребезнең
ирешеп, Аллага шөкер, шөкердәшеп торабыз. Ул да канәгать, мин дә шат. Менә шулай, кадерле туганнар, киленнәр дә кеше бит.